Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hörmətli televizor qarawçılar. Efirdə imamdan sırıq tapşırığı. Əgər siz bilməsəniz, bilgənlərdən sorağız deyilə Əl-Ənbiya surəsinin 7-ci ayətində. Əgər şundi bilməyən soravlarınız qalğan ikən, hazırki minutlarda televizor ekranlarında görgən elektron poçta adresinə onlarını yollaya alasınız ham inşallah bizning hazratlarimiz bu soravlarga beynə cavab qaytarırlar. Бүгінгі тапшыруда білген һәм білмеген сұрауларға жауап қайтара мәркәзіміздің Qozon Nuri мәчет имамы Наил Хәзрәт Юсупов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, Хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хәзрәт, сезне әлеге тапшыруда шушы студияда күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Бүгенге тапшыруның темасы, Хәзрәт, яшәеш һәм дин. Безнең дөньяда шушы борчыда бит инде бер уйлаганда. Яшәү һәм дин ничек бәйләргә, ничек яшәргә? Бик мөһим сораулар килеп ирешкән. Беренче сорауга да күчик әле. Кеше бу дөньяда ук үзенең җәннәтле булуын яки җәннәт юлыннан атлавын сизә аламы? Кызыклы сорау. Әйе, Ильяс, бу бик кызыклы сорау. Ислам дине буенча, әлхәмдүлилләh, Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безне булай гына калдырмады, адәм балаларын. Моңа без инде җавапны карыйбыз Коръәни Кәримдә һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның хадис шәрифләренә, галимнәребезнең сүзләренә, әлхәмдүлилләh, һәм Раббыбыз Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифләрендә безгә аның турында әйтә. Шул кешеләр турында кемнәр бу дөньяда ук алар турында менә ничектер беленелә, аларның җәннәт юлы буенча баруларын. Әйтик, мәсәлән, булсын ул сынаулар һәм авырлыклар. Менә безгә килә бит мәсәлән сынаулар һәм авырлыклар. Безгә ул килә күбрәк шуларга Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды. Алар киләләр шуңа кем Аллаһ Тәгаләнең юлында, ягъни Аллаһ Тәгалә аларны сыный. Ул аларны чистарта һәм кыямәт көнендә алар Аллаһ каршысында чиста булып басачаклар, ягъни гынахсыз булып басачаклар. Моңа әлбәттә бер ниләре бар, әмма ләкин монда бер ни бар, без аны үзебез генә кызганычка каршы аера алмыйбыз. Без үзебез әйтә алмыйбыз. Бу җәннәт әһелләреннән булган кеше дип, яисә бу җәһәннәм әһелләреннән булган кеше дип, безнең моңа хакыбыз юк. Бар әлбәттә, Коръәндә һәм хадистә моңа карата хадисләр, менә әйтеп уздык бит сынаулар. Ул шулай ук килгән сынаулар булырга мөмкин дә бит кешенең гынахлары һәм хаталары өчен. Дөрес юл алып бармаганга күрә Аллаһы Тәгалә ул адәм баласын җәзаларга мөмкин, аңа төрле авырлыклар бирергә мөмкин, аны шушы баткактан чыгарыр өчен бирергә мөмкин. Әмма ләкин ул адәм баласы чыкмый, шул ниләргә сабыр итә алмыйча, үз-үзләренә кул салып китүчеләр мәсәлән бар, тагын да итүчеләр бар. Һәм инде монда бик үк без әйтә алмыйбыз, чөнки без адәм балалары зәгыйф. Безне Аллаһ Тәгалә зәгыйф итеп яратты. Әмма ләкин инде без менә шушы ниләргә генә карап әйтә алабыз гына. Әмма ләкин кемдер турында, үзебез турында, икенче кеше турында төп төгәл алай әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә инде без Аллаһ Тәгаләдән әлбәттә сорыйбыз, өметләнәбез. Безгә шушындый мәсәлән, сынаулар дидек менә бит. Аллаһ Тәгалә әйткән бит: "Мин пәйгамбәрләрне һәм расулларны һәм алардан соң булган яхшы кешеләрне, җәннәт әһелләре кешеләрен мин сынармын", дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шулай ук шуңа күрә пәйгамбәрләрне менә Аллаһ Тәгалә бик каты итеп сынады аларны. Ул беренчесе булырга мөмкин шушы сынау аларны көчле, нык итер өчен бит инде, әмма ләкин булырга мөмкин өчен гынахлары һәм хаталары өчен. Теге төп төгәл бер конкрет кешене алып, аның турында теге төп төгәл без сезнең белән алай әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә инде без Аллаһ Тәгаләдән җәннәтне сорыйбыз. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә җәннәт насыйп әйләсен дип даими рәвештә. Без хәтта сезнең белән намаз укыгач тында, уразалар тоткач тында, менә хаҗ гомрә кылып кайткач тында, садакалар биргәч тында без әле күп итеп бүтән намазларыбыздан соң инде күп вакыт үткән булса да, хаҗыбызны 90-нчы елда кылган булсак та дуга кылабыз. Эй Раббым, шул 90-нчы елда кылган хаҗымны минем кабул ит дип. Теге төп төгәл әйтә алмыйбыз. Мин инде 5 вакыт намаз укыйм, ураза тотам, менә шушындый ниләрем дә минем бар, мин инде җәннәткә керәчәкмен дип без әйтә алмыйбыз. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям исән булганда, ул әйтеп калдырды 10 сахабаны. Алар җәннәт әһелләреннән диде.
Ягъни алар, ул сахабалар үзләре дә исән чакта белделәр. Әмма ләкин монда Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул Аллаһның илчесе булды һәм аңа килә торган булган вахи Аллаһ Тәгаләдән фәрештә аша, Җибраил алейхиссалам аша, яисә төшләрдә, яисә инде менә туп-туры Аллаһ Тәгаләдән, һәм ул шушы 10 сахабәгә әйтте: сез җәннәт әһелләреннән дип. Аларның исемнәре дә бар: Абу Бакр, Гомәр радиллаһу анһу, башкалары. Алар исән чакта ук белделәр үзләренең җәннәт әһелләреннән икәннәрен. Субханаллах. Шуңа күрә без сезнең белән Пәйгамбәр түгел, без Аллаһ Тәгаләнең илчеләре түгел, без ялгышучан, без хаталучан, без алай теге кемдер турында ничектер теге алай әйтә алмыйбыз. Без мөмкин без ялгышырга. Хәзрәт, мин шулай уйлыйм дип фикер белдерә алабызмы? Мисал мондый: әгәр ана кеше авырту бала үстерә икән гомер буе, уларны намус белән башкара, баласы ярата, азиз, һәм гомер буе ул шушы авырту баланы тәрбияли, яки яшьли кыз бала, яки ир бала әнисез калган. Әнисез калуның нинди зур сынау икәнен аны югалткан кеше үзе генә аңлыйдыр. Бу очракта без фикеребезне белдерә алабызмы? Әйтик бер иптәшкә: менә бу кешене мин җәннәтле кешедер дип уйлыйм. Мондый сынау бирелмәс иде аңа. Димәк, ул Аллаһ Тәгаләгә җәннәтне билгелидер, ничек үтеп чыга ала бу сынауны дип фикер белдерергә рөхсәтме икән? Булай фикер рөхсәт итәргә әлбәттә була. Без әйтә алабыз, әйе, без ул кешегә җәннәт сорыйбыз. Менә шулай ук була бит, ятим балаларны менә алалар. Үзенең балалары юк, ул 5 ятим баланы үстерә, үзенә алып. Аңа карап, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бар хадисе дә бит, ул 2 бармагын күрсәтә Пәйгамбәрбез. Менә шушы 2 бармак якын булган кебек, мин дә ул кеше белән якын булырмын дип әйткән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Без әйтәбез: я Раббым, бу хатын кызга җәннәт бир, бу бала җәннәтле булсын, бигрәк авыр ни алып бара, җәннәт әһелләреннән кыл, я Раббым, дип дуа кылабыз. Дуа кылсак та анда яхшы. Әйе, әмма ләкин ул кеше шушы әйберләрне ишетеп, безгә аның турында шундый сүзләрне әйткәне безне, аның мөмкин рия барлыкка килергә. Менә минем турында менә шулай дип әйтәләр, мин менә шундый кеше дип. Шайтан эшләп тора һәр вакыт, 24 сагать, 7 көндә ул эшләп тора. Ул шулай итеп, ул кешегә әле вәсвәсә дә салырга мөмкин. Димәк, бу кешене үзе янында әйтергә ярамый инде, диме? Әйе, бик ни булмый. Кеше ялгышучан мөмкин. Менә теге китапларда да бит килә, теге галимнәр, ниләр булалар, кешеләр тәкәбберләнеп китәләр. Ул менә субханалла, шул 10 сахаба, алар гына тәкәбберләнеп китмәгәннәр, алар булганнар, үзләрен тота белгәннәр. Монда булай фикер белдергәртергә мөмкин, әмма ләкин ул кешегә аны ничектер җиткермәскә, ул бозылып китмәсен өчен. Чөнки бүген көндә бозылучылар андыйлары да бик күп, һәм үзләренең шушы эшләгән ниләре белән, менә шушы 5 бала алу белән мәсәлән, мактанып йөрүчеләре дә бар. Шуңа күрә инде, абылай без фикер әйтергә мөмкин без, әйе, бу җәннәт әһелләреннән инде бу кеше дип. Чөнки булай эшләгән кешене минем гомеремдә дә күргәнем юк дип әйтүчеләр бар. Яисә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бер кеше турында, анда бер кеше вафат була. Һәм аның турында яхшылыгына сөйлиләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, бу җәннәт әһелләреннән дип әйтә. Пәйгамбәрбезгә әйтләр: я Расулаллаһ, ни өчен менә бу кеше вафат булды дип, без аның турында бер начар сүз дә ишетмәдек дип әйтә. Аның турында гел яхшыны гына, хәерлене гына сөйлиләр. Шуңа күрә монда тагын бер нине кыстырып әйтәсем килә, Ильяс. Безнең берәр туганыбыз, якын кешебез, кардәшебез вафат булды икән, без аның турында яхшыны гына сөйләргә тиеш. Менә начар якларын искә алмаска булса да, кеше хаталы, гынахалы, җирләгәндә дә яхшы кеше идеме дип сорыйлар җанны намаз алдына, дөрес сорыйлар, җиргә иңдерер алдыннан яхшы кеше инде. Яхшы, рәхмәт хәзрәт. Алла бирсә, бу җавапларның файдасы булсын, амин. Икенче сорауга да күчәбез. Ул күпмедер дәрәҗәдә беренче сорау белән бәйле. Намаз укыгач яки теләк теләгәч күңелгә рәхәтлек иңә. Чынлап та шулай. Үзеңне тыныч хис итәсең. Бу рәхәтлек хисе кайдан? Ул нәрсәдән килә, хәзрәт, диелгән. Субханалла. Бик кызыклы сорау. Әлхәмдүлилләһ, чынлап та шулай була. Намазлар укыгачтан, намазлыкта, мәчеттә торасы да килми, чөнки күңелгә килә ниндидер рәхәтлек, ниндидер шундый тынычлык, өметләр ниндидер барлыкка килә,
Син теге күңелләрең ачылып китә. Кешеләрдән дә ишеткәнем бар бу турыда. Чынлап да рәхәтләнеп китәбез дип. Әле диндә булмаган кешеләр дә аларныкы чынрак та була кай вакыт. Диндә кеше әйтә, мин 2 көндәлек режимга әйләнде инде ул намаз уку. Теге әллә нигә бер кергән кеше әйтә, шул хәтле рәхәт ди. Бу менә субханалла, бу яхшы ни булырга мөмкин, шундый бер яхшы хәбәр дип әйтик. Яхшы хәбәр булырга мөмкин. Моңа бар дәлил Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлә би зикриллаһи татмаиннул кулуб" дип әйтә. Әллә сезнең ди Аллаһ Тәгалә әйтә, мине зикр итеп күңелләрегез тынычланмыймы дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аллаһны зикр итеп, чыннан да без тынычланабыз, безгә рәхәтлек килә. Хәзер исемдә юк, бер галим әйтә: "Бу дөньяда җәннәт юк" дип әйтәләр ди. Мин аны таптым ди. Аллаһны зикр итүдә дип әйтә бер дин галиме. Шуннан да Аллаһны зикр итеп, искә алып, синең яныңда әллә нинди борчулар, авырлыклар булып, эшеңдә, укуыңда булсын ул, гаиләдә күршеләр икенче ниләр белән булсын ул, яисә сәламәтлегең белән булсын, күңелгә ниндер килә рәхәтлек. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә әйтте, шулай ук Аллаһ Тәгаләне зикр итүчеләр менә искә алучылар, Коръән аятларын укучылар әнзәлә алейхимус сәкинә дип әйтә. Аларга төшә шундый бер тынычлык, рәхәтлек. Менә без дә бит субханалла Коръән ашлары өйдә үткәргәндә, мәҗлесләр анда йортка укытырга безне менә чакыралар бит, никахлар укыйбыз, исемнәр кушабыз, ниндидер рәхәтлек килә. Чөнки Аллаһны зикр иткән җирдә була фәрештәләр, киләләр фәрештәләр. Һәм ул фәрештәләр беренчедән алар тыңлыйлар безнең нәрсә әйткәнебезне, нинди зикрләр, нинди Коръән аятлары без укыйбыз, нинди вагазлар сөйлибез, Аллаһ турында нәрсә әйтәбез, алар шуны тыңлыйлар. Һәм азактан без дуга кылганда алар амин, амин дип торалар. Һәм шулай ук әйтәләр, алар үзләре дә фәрештәләрнең бит дугалары кабул була. Алар әйтәләр: "Аллаһумма гфир лахум, Аллаһумма архамхум". Я Раббым Аллаһ, аларга карата мәрхәмәтле бул, аларның гөнаһларын гафу ит дип, алар шушлай итеп дуга кылалар һәм сорыйлар. Монда Ильяс тагын бер кызыгай бер бар. Фәрештәләр үзләре Коръән укымыйлар. Коръән укый белмиләр, һәм шуңа күрә алар кайда менә Коръән укыйлар икән, алар килеп шунда тыңлыйлар икән. Бу шундый теге мөгъҗиза уйный. Фәрештәләр, булар бит инде чиста затлар, алар укый алмый. Без укый алабыз, һәм килеп шушы фәрештәләр тыңлыйлар безнең кешеләрнең, зәгыйф без кешеләр, безнең Коръән укуыбызны тыңлап сокланып, безгә дуга кылып торалар. Менә бу безне тыныч хис итүебездә яныбызга фәрештәләр җыелуга билге түгелме? Бу да шуңа булырга мөмкин билге. Монда бар Ильяс тагын берсендә әйтергә кирәк, кеше ялгышучан дип башта ук әйттек. Безгә мөмкин шайтан да килергә. Һәм рәхәтлек салырга. Хәзрәт эчмичә яшәп булмый бит инде ул. Туган көннәрен ничек үткәрәсең менә? Хәзер астагфирулла ва гаязу билла, кешеләр хәзер көлә дә алмыйлар, исерткеч ичемлекне табында эчмичә. Андыйлары да бар. Никахны хәзер үткәрдек, хәзрәт өйгә кайтып әз генә салсак буладыр дип әйтәләр. Нәрсәгә абый дисең, никах укыдык, шундый күңелле, сезнең кызыгыз кияүгә чыкты. Соң сөйләшеп бер-беребез белән ачылып, кеше хәзер эчмичә ачыла да алмый. Рәхәт булып китә бит дип ул әйтә. Менә бу ниндидер шайтан ниенә бәйләнгән. Һәм ул үзенчә шушы кеше бит инде, ул аңарда рәхәтлек эшли. Вәсвәсә килә инде монда. Вәсвәсә килә. Кем менә наркотикларны куллана бит, ул башта аны куллана да, ой, миңа бик рәхәт дип әйтә бит инде. Кара әле нык рәхәт булып китте. Бер никадәр вакыт үтә, ул аны үзе дә аңлый. Миңа моңардан бер дә рәхәт түгел. Бу минем шир, миңа дәваланырга кирәк. Шылтырата башлый, анонимны ниләргә хәбәр итә башлый. Нәрсә эшлим мин, ничек ярдәм итегез миңа? Миннән итмәсләр микән? Мин ширле дип әйтә башлый. Менә шушлай итеп, кайбер кешеләр, кемнәр диннән ераграк, Аллаһтан, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның, безнең менә татарларның менә шушы салынган гырыф-гадәтләреннән әйттек бит менә, йортларга Коръән ашлары үткәрү, никахлар уку, исем кушулар, кеше шуңа алдана. Зина кылып та адәм баласы шулай ук алдана. Менә ул зина кыла, рәхәт бит ди. Сезнең бит никахыгыз юк. Аңлатырга тырышасың, ул юк. Менә шундый нине үзенә, ул үзенчә әйтә, миңа моңарда рәхәт. Кеше ялгышырга мөмкин. Менә ансын да әйтмичә булмый. Шайтан ләззәтләре дә бар димәк, хәзрәт. Хәзрәт, күңеле тыныч булмаган кешегә беренче киңәш нинди? Бу бик бүгенге көндә кешеләр төшенкелеккә бик күп биреләләр. Күп кешедән ишетелә, күңелебез тыныч түгел. Безнең хәзер
Менә йөгереш бит. Без балалар бакчасына илтергә, мәктәпкә, эшкә өлгерергә кирәк, саңа калып киләсең. Вакытында нәрсәдер эшләп булмый, алып биреп булмый, ялга барып булмый, нитеп кеше төшенкелеккә бирелә. Тормыш ритмы кызу. Бу беренчесе шул инде, шул сәбәпле тынычлык югала. Монда инде безнең элемтә беренчедән булырга тиеш, менә шу нык элемтә булырга тиеш. Дөньяви әйберләр белән түгел, менә кайбер кеше чыннан да дөньяга бәйләнгән. Ул иртән туры белән уйлый, сразу менә миңа ризык эзләргә кирәк дип. Ансы кирәк. Әмма ләкин беренчесе безнең элемтә булырга тиеш Аллаһ Тәгалә белән. Менә мин шулай эшләсәм, минем Аллаһ теләп ним элемтәм өзелмәс микән Аллаһ теләп белән дип уйларга тиеш. Без торгач та менә шул ук вакыт уянгач та әйтәбез: "Алхамдулиллахи аллази ахьяна бa'дама аматана ва илейхин нушур." Син хәмд саналарга гына, мактауларга гына син гына лаеклы, эй Аллаһым, мин сиңа шөкр итәмен. Мине иртән уяткан өчен үлгәчтен дә, уйкы битендә үле кебек, һәм сиңа мин әйләнеп кайтачакмын дип без дуга кылабыз. Дуга белән уянгач, кеше дуга белән йөргәндә, зикр итеп йөргәндә, менә әйтеп тә уздык бит, ул фәрештәләр, алар безне саклыйлар ничектер. Кайбер вакытта хәтта әйтеп тә куялар. Нишләп син монда әйтмәдең соң? Кара әле, бу бит бик мәсхәрә кыла торган сүзләр булды дип. Әле тагын әйтәсем килмәде. Әле дуга кылганга Аллаһ Тәгалә шулай саклады, фәрештәләр саклап куйдылар. Менә шуңа күрә инде монда Аллаһны зикр итү, искә алу, ачу чыкканда ачуыбызны батырырга кирәк. Аны батыру безнең басып торабыз икән утырага, утырып торабыз икән ятырга, алай да ярдәм итми икән тәһарәт алырга, кыйынырга, юынырга, мондый нитә торган дугалар укырга, аятел курсиләрне укып, үзеңне эшкерергә я исә, менә шулай тынычлану кирәк. Һәм әлбәттә һичшиксез ял итәргә онытмаска кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көненә 1-2 сәгать буена үзе белән утыра торган булган. Дуга кылып, Коръән укып 2 сәгать. Беләбез бит инде ул төнге намазларын укыган, тахаҗҗуд намазларын төнне уянып, төнне буе берсе дә кылмаучы аламый, беркемдә юк, дөнья ниләре дә кайгылары юк. Ул дуга кыла торган бул. Үзең белән дә вакыт үткәрергә кирәк. Безнең машинабыз менә бар бит, без аны тауга илтәбез. Монда шуңа күрә карар кирәк, намазларыбызны да, уразаларны да, ул безне ял иттерә. Намазлар, уразалар, зикр итүләр. Рәхмәт хәзрәт белдергән җавабыгыз өчен. Киләсе сорауга күчәбез. Тәһарәтне иратның иратка кагылуы бозамы? Ислам дине буенча юк, тәһарәтле килеш иратның икенче иратны кием аша, я исә тәнен тоту безнең иратның тәһарәтен бозмый. Шулай ук безнең Абу Ханифа мазхабы буенча, рахимахулла, урыннарының җәннәттә булсын. Аның мазхабы буенча без хәтта тәһарәтле булып, тәһарәт алып, хатыныбыздан мәсәлән ачкыч сорыйбыз икән, ул безгә ачкыч бирсә, кулыбызга тотып, безнең тәһарәт бозылмый. Хатынга тиеп китү булсын, ул безнең тәһарәтебезне бозмый. Әгәр дә инде ниндидер бер теләкләребез белән тотынабыз икән, һәм бездә нәрсәдер чыга икән, ул вакытта инде тәһарәтебез безнең бозыла, гөселләр дә бозылырга мөмкин. Әмма ләкин иратның иратка тотыну бозмый. Без алхамдулилла мәчеткә килгәчтен кулларга кул тотышып исәнләшәбез, җилкәләребезгә сугабыз, ике куллап әле исәнләшәбез. Шуңа күрә бездә ислам динендә бер-береңә тотын тәһарәтебезне бозмый. Рәхмәт хәзрәт җавабыгыз өчен. Составында глицерин булган косметик яки көн күрүш чараларын куллансаң, тәһарәт алу бозыламы? Чөнки ул күп кенә продуктларда кулланыла. Моның безнең җавап бирде мөфтиятебезнең хәләл стандарт нинең җавабы бар, гөләмәләр шурасының. Җавабы шундый, глицерин кулланыла косметикаларда, ашау ризыкларында да шулай ук. Һәм анда әйтелә, бар мал туардан җитештерелгән май, һәм бар үсемлекләрдән җитештерелгәне. Менә кайсысы мал туарлардан җитештерелгән икән, ул бездә тыелган. Бездә Ханафи мазхабы буенча ул харам. Безгә куллану ярамый аны. Үсемлекләрдән җитештерелгәне ансы рөхсәт ителә. Безгә ничек тә булса, шушы косметиканы ниткәчтендә берәр ничек белергә кирәк, каян ул җитештерелгән? Мал туарданмы, я исә үсемлекләрдәнме? Үсемлекләрдән икән, куллану рөхсәт ителә. Һәм аннарысын монда әйтергә кирәк шуны, крем дидек бит. Һәм тәһарәт диелгән бит. Безгә хәйр әйбәт була,
Тәһарәт алабыз, аннарысын шул кремны үсемлекләрдән чыгарылган, аннарысын буяу ярый. Әмма ләкин тәһарәт алырга килдек икән, ул кремны юып төшерергә кирәк. Менә булсын ул безнең хатын-кызларның лаклар буяу, макияжлары, макияжсыз тәһарәттән итеп булмый. Шуңа күрә ул тәһарәтләр алар кабул булмый. Шуңа күрә монда кремга зур игътибар бирергә кирәк. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәт, хәләл косметика белән эшләр бүгенге көндә ничек тора? Бүгенге көндә, әлхәмдүлиллә, хәләл безнең ниебез, хәләл алып барулар, алар баралар бик темпта, бик зур темпта, әлхәмдүлиллә, безнең бит инде косметикада гына түгел, хәзер менә әлхәмдүлиллә, хәләл ипотекаларда, хәләл кредитләрдә, анда бик безгә яшьләргә менә күп ниләр юллар ачыла. Шуңа күрә хәләл әйбер хәзер алга бара. Менә моңа инде бик игътибарлы булырга кирәк глицеринга теге. Чөнки ул Е400-дән ничә анда, ул ризыкларда да килә, конфетләрдә, ниләрдә без аңардан, кайсы мал-туардан җитештерелгән, без сакланырга тиешбез. Үсемлекләрдән булганы ярый, һәм хәләл әлхәмдүлиллә алга бара. Бу бик гаҗәеп, безнең Татарстаныбыз сокланып нитерлек моңа. Шөкер итү генә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Тагын бер әйбер бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадис шәрифләреннән, шикле булган әйберләргә без тотынмыйбыз. Менә шул бар, теге шикле әйберне калдырыгыз дигән Пәйгамбәрбез. Ул теге хәләл булса да, теге кайбер вакытта без шикләнсәк калдырырга кирәк ул әйберне, кулланмаска. Хәзрәт, тагын бер кызык мәсьәлә, иратларга карата бизәнү әйберләре куллану ни дәрәҗәдә рөхсәт ителгән? Чөнки сер түгел, безгә дә телевидениеда ул кирәк була, еш кына грим салалар, яки инде чәчләребезне ясап куялар, яки инде башка төрле кино сериалларда, спектакльләрдә уйнау мисал өчен. Бу очракта иратка бизәнү әйберләре куллану никадәр рөхсәт ителгән диде бездә. Бездә ислам динендә, безнең инде күбрәк ислам дине буенча җавап шундый. Ират бит инде косметика белән, ни белән куллана, ниндидер бер ниятләр белән. Безнең инде теге күбесенчә, әйтик, мәсәлән, хәзер менә суыклар башланды, иреннәребез ярыла икән, битләребез, менә кемнәр кырда йөриләр, нефтяной эшләрдә эшлиләр, икенче ниләрдә, аларның битләрен итәләр, аларга ялгышмасым хәтта бирәләр дә әле нидедер кремнарны, алар аны сөртәләр. Чөнки безнең тәнебез ул безгә Аллаһы Тәгаләнең биргән әманәте. Без аны сакларга тиешбез. Менә матур итеп сакларга тиешбез. Шуңа күрә без чәчләребезне дә карыйбыз, сакалларыбызны да карыйбыз. Берәр җиребез авыртып китте икән, без табибка күрсәтәбез, минем менә бу җирем авыртты дип. Шуңа күрә менә шундый ярылган икән, ниткән икән, без аны буйыйбыз. Тәннәребезгә ниндидер әйберләр чыкты икән, һәм без венерологка бардык икән, шулай ук күрсәтәбез аны, ул әйтә, шушыларны эчегез, менә шушыларны сөртегез дип әйтә, һәм без буларны кулланабыз. Шуңа күрә монда бер ни дә юк аның. Нияттән тора дип аңлашыла инде хәзер. Нияттән тора, һәм моның белән бик мавыгырга кирәк түгел. Хәзер менә интернет челтәрләрендә без күрәбез, һәм теге ниләрдә бар. Иратларга макияж ясыйбыз, икенче әйберләр ясыйбыз дип. Ират булай да матур, аңа бик кирип китәргә кирәк түгел. Алла сакласын. Беренчесе ул иратның буяган ние, шушы бите ние ярылып тор, икенче әйберләр венерология буенча булсын ул, крема хәләл булсын. Менә һәм инде икенчедән шушы аның белән бик кирип китәргә, мавыгырга, нитәргә ярамый. Безнең тәнебез әлхәмдүлиллә булай да матур. Шулай ук инде, кем телевидениеда эшли бит инде ут биткә матуррак төшсен өчен нәрсәдер нитәләр, пудра булсын ул икенче әйберләр, аларны куллану рөхсәт ителә. Уты матур төшсен, кешенең бите күренсен әйбәт, авызы ачылганы, нәрсә сөйли, ничек кем анда утыра икәне, аларны эшләргә рөхсәт ителә ислам дине буенча. Бүген Ильяс нәрсә әйтергә теләгән идем, глицерин турында. Бу мал-туарлардан җитештерелгән шушы ниләрне, майларны, аның хәтта мондый дөньяви табиблар да әйтәләр, зыян зарарлары турында. Ул бик әле күтәрелмәгән, әмма ләкин аның зыян зарары турында бүген без табиблардан да ишетергә мөмкинбез. Чөнки хәзер чынлап та бик актуаль, күп кенә теге кул кремнарын, бизәнү әйберләрен алсаң да составында глицерин бар, ул бик хупланыла, файдалы матдә санала, шуңа күрә соравыбыз да юкка килеп ирешмәгәндер. Ул яктан әлбәттә бик мөһимдер. Рәхмәт хәзрәт, киләсе соравга да күчәбез. Аллаһы Тәгалә кешегә төш юрау сәләтен ни өчен бирә? Ул сәләт белән акча эшләргә ярыймы?
Төш юрау дигәндә нигәдер һәрвакыт күз алдына Юсуф галәйһиссәлам килеп баса, аның төш юрау тарихлары әлбәттә безнең барчабызга да билгеле. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Юсуф сүрәсендә безгә Юсуф галәйһиссәлам турында сөйли, ничек итеп ул төш юрый анда. Бит шуның турында Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әңгәмәләрен аның төш юрау буенча сөйли бит инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә, һәм без ислам дине буенча бу чынлап та сәләт дигән бит. Сәләт дию бик дөрес, моны күп кеше эшли алмый. Бу бирелә Аллаһ Тәгаләдән, төш юрарга мөмкин дин галимнәре буенча дини кешедә һәм дөньяви кешедә. Аның теге төп төгәл ни юк. Әмма ләкин ул кеше кемнән без төш юратабыз икән, ул булырга тиеш яхшы кеше. Менә яхшы кеше шундый ярдәмчел, без яхшы кеше булырга тиеш, теге бөтен яклап. Бузык, начар кеше булырга тиеш түгел, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ниту төшне ничек юрасагыз, шулай була инде ул дигән хадис шәриф бар. Ялгышмасам, бу Бухари хадисләре җыентыгында хәтта килә. Менә һәм төш юрау ни кешегә бирелгән икән, анда бит без менә төш йөрибез икән дин буенча, ул Коръән аятларына таянып, яисә хадис шәрифләргә. Өченчесе бар логика. Логика буенча без төш йөрибез. Бүгенге көндә ул дини китапларны төш йөрүләрендә карасак, анда бик нык күп ялгышлыклар бар. Менә ул әзгенә теге югалып беткән. Һәм ул без юралмаган төш өчен кыямәт көнендә соралмаячакбыз. Һәм без төшне берәр ничек юрадык икән бу кешегә, аңа аны сөйләмәгән өчен без шулай ук соралмаячакбыз. Менә анарысын бездә әле начар төшне без күрдек икән. Бит аны кем юрый, ул аны әйтеп бирми. Яхшы кешеләр аны күбесенчә әйтеп бирмиләр. Син хәзер менә шулай булачак синең дип. Ул әйтә, сак бул, дуга кыл дип әйтә. Бу төш начарга әзгенә әйтә. Һәм ул төп төгәл әйтми, нәрсәгә бу начар итә икән. Хәзрәт, аннан соң бит инде татар халык фольклоры да ул турыдан-туры безнең ислам дине белән бәйләнгән. Анда да татар халкына бәйле бер әйтем бар, татар юрап китерер ди. Бу очракта ничек юрыйбыз, менә әле генә әйтегез, динебездә дә бу турыда әйтелә, ничек юрыйбыз, аны чынга да ашуы бик мөмкин. Шундый нәтиҗә ясарга кирәк, шулай бит. Шуңа күрә төшне без күрдек икән, начар төшне күрдек икән. Без аны шулай ук сөйләмибез бу хадис шәрифләрдән. Тирмизи хадисләре җыентыгында килә. Ул әйтте, сак булыгыз, сөйләгез төсне шуңа диде, яхшы кешегә диде инде. Яхшы кешегә кем яхшы, бөтен яклап яхшы кеше булып санала, кешеләр арасында аңа сөйләгез диде. Чөнки ул җавабында әйтә белер дип әйтте. Абылай аны бик теге сөйләп йөрергә ярамый начар. Шулай ук шатлыклыны да, шатлык сүтниендә бик сөйләргә ярамый. Чөнки кеше мөмкин күз тидерергә, тагын нидер анда, берәр кеше матур төш күрсә, күз тидерергә мөмкиннәр, һәм төрле юллар эшләргә мөмкиннәр, көнләшеп, бу әйбер моңарда булмасын әле дип. Шуңа күрә инде Коръәндә Аллаһ Тәгалә Юнус сүрәсендә әйтә, шатлыклы хәбәрләр ди төш турында. Ул бит күп кешегә төшкерми дә әле. Хәзрәт, мин дөрес аңладым микән, әгәр дә төш начар булса да, юраучы максималь рәвештә ул кешегә аны яхшы иттереп, һәр хәлдә әйтергә тиеш. Яхшыга юралсын өчен дә, һәм инде аның кәефен дә төшермәс өчен. Ул аңа әйтеп куя, яисә дуга кыл, менә шундый бул, менә изгелек эшлә. Бу төш әзгенә ниерәк дип. Куркыныч яшәдә йөри, ләкин син әле аннан читкә китә аласың дигән кебек. Шуңа күрә инде без менә төшләргә ышанабыз. 3 төрле төш бар, Ильяс. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, беренчесе Аллаһтан диде. Аллаһтан булган төш ул я кисәтү булырга мөмкин. Шул ук начар төштә ул кисәтү булырга мөмкин. Берәр авариялар, ниләр мәсәлән күрү. Шатлыклы булырга мөмкин. Икенчесе шайтаннан. Шайтан ул мәсәлән безне куркыта. Пәйгамбәрбез янына килә бер кеше һәм әйтә, мин төш күрдем ди. Пәйгамбәрбез әйтә, сөйләде. Минем башымны чаптылар ди, һәм башым тәгәрәп китте ди. Мин аны баш кимәкче булам ди. Пәйгамбәрбез туктата, моны сөйләмә ди. Һәм теге кеше әйтә, нигә ди я Расулалла? Бу төш шайтаннан, моны сөйләү кирәкмәс дип әйтә. Өченчесе була мәгънәсез төш. Теге әйтәләр бит, тавык төшенә тары керә дип. Көндез нәрсә уйлыйсың? Эчәсең, чәй эчәсең килсә, ашыйсың килеп йокларга ятсаң, анда бәлешләр, гөбәдиләр төшенә керә. Әлбәттә, хәзрәтләргә бигрәк тә дип шаяралар инде хәзрәт. Бу инде мәгънәсез төш була.
Кыямәт көне алдыннан бик кызыклы ни бар шундый хадис, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кыямәт көне алдыннан ашыктан ашык төшләр керер диде. Аларны хәтта юрарга да кирәк булмас ди. Төп түгел ашыктан ашык керәчәк дип әйтеп калдыра. Хәзрәт, менә төшләр 3 төрле төргә бүленә дидегез. Бу төшләрнең кайсысы кемнән икәнен ничек аңларга гади кешегә? Менә барыбыз да белеп бетерме бит, мәсәлән, башын кисеп тәгәрәп киткән шайтаннан икәнен. Билгеләрен дә санап китмәссезме? Монда инде шайтаннан булганы, ул реаль булмаган төш. Менә күбрәк ничектер теге куркыту, фантастика. Дөнья бетте, мәсәлән, берәү ниемдә юк, кайдадыр утырам, әле нәрсәләр ниткән монда. Бу шайтанның куркытуы, ул шулай куркыта. Аятул Курсины укымыйча, бисмилла әйтмичә якларга ятабыз икән, яисә ачулы килеш якларга ятканда шулай була. Менә теге ачуланып нитеп йоклап китсәк, шулай була. Аллаһтан булганы, ул Коръәндә дә әйтелә, шатлыклы хәбәрләр, ул менә Аллаһ Тәгалә кисәтә, күрсәтә, я тынычландыра, менә шундый теге ни була. Шуңа күрә менә шуларны әйтә алам. Хәзрәт, әлбәттә булар бик кызык була бит әле тагын шундый хәлләр дә бер вәгазьдән ишеткәнем бар. Авылны ике башында ике төш юраучы яши. Берсе юрый, ничек бар шулай иттереп, ачы булса да улаңа шулай әйтә, син тиздән үләсең дигән кебек. Астагфирулла. Икенчесе авылны икенче башы. Аны бөтен кеше ярата, чөнки ул һәр кешегә начар булса да яхшы иттереп юрый белә. Күрәсең инде, бәлки ул да дөрес юрыйдыр, ләкин кешенең кәефен төшерми, менә сез әйткәнчә. Ләкин бу очракта менә кайсына барга. Кайсына барга. Бер караганда монысы да дөрес эшли, име алдаламый. Ләкин сез әйткәнчә, бәлки теге татлы иттереп юраган, никадәр татлы иттереп юрый, сез әйткәнчә әле бәлки дугалар укы, куркыныч янәшәдә. Ләкин син әле саклана аласың дигән кебек тә юрау бар. Бу очракта татлы иттереп юраучыга баргамы, әллә дөрес ачы иттереп юраучыгамы? Татлы итеп юраучыга барга. Чөнки мондый кешегә барып, андый юраучылар бар, безнең Казанда да бар. Ул әйтми нәрсә эшләргә икәнен. Ул теге кеше бит инде килсә, безнең бит әле диндә булган кеше инде аңлый ул. Мин хәзер изгелекләр эшлим, дуга кылам, Аллаһ Тәгалә үз нитүче, дугаларны кабул итүче дип әйтә. Ләкин мондый диндәге булмаган, аңламаган кеше килсә, аның кәефе бөтенләй төшеп китәчәк. Ул шуның турында уйлаячак, аның турында уйлап фикерләп, ул аны үзенә әле ныграк та тартачак. Менә үзенә. Теге төш юраучы кайсысы әйтеп тә җибәрә икән, улым, кызым анда, или кем, кардәш, дуга кыл, Аллаһ Тәгалә юктан бар кылучы, ул үлене тере итә, терене үле итә, бөтен әйбердә аның кодрәте белән, аның ризалыгы белән, һичшиксез әлбәттә менә теге төш юраучыга барырга кирәк. Һәм бездә дә Пәйгамбәр ул кеше бит әле теге кем матур итеп юрап җибәрә, ул кеше аңа әле өмет тә сала. Менә безнең бит бар шундай бер теге уйлап йөргән әйбер бүгенге көндә тормышка аша, ул безнең уй фикерләребез дә бит, дуга, теләк, без аны теләп йөрибез. Шуңа күрә менә тегесенә бару кирәкле. Һәм инде мин монда әйтер идем, Ильяс, тагын безнең менә тапшыруыбызны караучыларга, төш юраучылар бит күп була. Аны юрамаганга берәйбер дә булмый. Менә һәм инде анда төрле төш юрау китаплары бар. Аның дөрес булмаганнары да бар, әллә кем уйлап чыгарганнары да бар. Менә төрлеселәренә барырга кирәк түгел. Коръән һәм сөннәт буенча булганнары бар. Безнең диниләрдә сатыла ул. Күргәнем дә бар, төш юрау китаплары. Булай инде юралмаган төшләргә без игътибар итмәячәкбез. Ләкин була шундыйлар теге, моннан да юрата, моннан да юрата, тегеннән да юрата. Хәзрәт, менә киләсе соравымда шул уңайга иде, сезгә дә җавап бирергә җайлы булыр. Төш юрау белән күрәзәчелек элементлары ничек бутамаска? Монда инде төш юрау, төш күрү кешенең, менә ул Аллаһтан булса, ул киләчәк турында. Киләчәк турында, я исә хәзерге вакыт һәм менә кайдадыр икенче җирдә булган әйберне ул күрә төшендә. Я исә үткән әйбердән ниндидер ачыклык аның төшенә кертелә. Бу инде моны без нитмәсәк тә, ул барыбер киләчәк турында була ул. Әлбәттә. Шуңа күрә монда бу азгына теге күрәзәчелек тә инде. Аллаһ Тәгалә бу кешенең төшенә кертә, шулай итеп, кертә ана, шулай итеп, бу кешене кисәтер өчен.
кисәтер өчен, саклар өчен, яисә шатландырыр өчен, менә кайыр вакытта бит уйлап йөрисең дә, бу ничек булыр микән бу? Менә 5 көн бит, 5 көннән соң ничек булыр микән менә? Нәрсәләр эшләп бетерелер микән менә бу менә? Ул бит хәзер начар булыр микән, нитер микән? Их, күңелне тынычландырырга иде. Намаз да укый, дуга да кылан итә дә, һәм шуны төшендә күрә. Яхшы итеп, яхшы итеп. Уяна да ул аны, әлхәмдүлилләh, субханалла, кара, күңелем тынычланып китте. Аллаһтан гына бу төшем булсын иде әле дип, һәм ул аны беркемгә дә сөйләми, һәм шушлай итеп аны юрый, һәм тынычланып ала. Менә шушлай рөхсәт ителә. Хәзрәт, җавабын беләсезме икән? Сездән сорыйм инде. Күп кешеләрне сөйләгәне бар. Бер караганда инде дугалар белән шүкереп дәвалый торган белгеч, аңа килеп утыралар, ул синең киләчәгеңне сөйли башлый, үткәнеңне сөйли башлый диләр. Бу нигә шулай, һәм моннан берәр нинди чыгу юлы бармы? Бу бу эшкәрүче ялгышу. Бездә ислам дине буенча шулай итеп киләчәк турында яисә әле гаиб булган, яшерен булган әйберләрне эшкәрү белән алай әйтүче кеше бу дөрес түгел. Бу беренчесе я ялганлый, бу беренчесе. Икенчесе яисә ул җиннәр белән бәйле дибез. То есть аның бар җиннәре, кайсылар белән ул идара итә. Менә шуңа күрә мондыйлардан сакланырга, менә минем фикер тапшыруына да сез катнашкан бер танылган язучы кунак килгән иде. Яшьлектә шундый экстрасенсорик сәләтләрем бар иде. Урамнан бер бала барганда, җайлап кына башын сыпырып алам. Һәм сизәм, анда энергия ялганышы бар икәнен. Әти-әнисенә әйтәм, сыпырып кына алыйм әле, зыянга булмас дип китәм дә ди, уңай энергия ясап китәм башына ди. Һәм яше барган саен дингә якыная башлый ул, һәм бу эшен ул ташлый. Бүген көндә ул субханалла дугалар белән дәваланам ди, булдыралганча тик теге сәләте бар. Экстрасенсорик тигуланнан Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярагайды, әлхәмдүлилләh. Мондый сәләтләр бар. Менә инде моңа Аллаһ Тәгалә биргән. Менә шулай баланың башын сыйпап китәем дигәнчә кызык бит инде. Моның ничектер интуициясе нык ниткән инде. Баланың башында ниндидер бер теге тишек бар ди, энергия тишеге. Шуны явып китәм ди, ношар энергия кермәсен өчен. Ул аны сизә, кулы белән явып китәм дә ди, әти-әнисенә зыянга булмас дип әйтә. Ул Ильяс менә безнең теге беренче, икенче сораулар булды бит әле. Теге күңелебез нитә. Ничек әйтергә? Утырасың мәсәлән. Сиңа рәхәт түгел нишләптер? Рәхәт түгел. Ни итеп китәсең кәефе? Һәм аннан китәсе килә. Менә торасың да һәм чыгып китәсең. Ой, кара әле рәхәт булып китте, әлдә киттем әле дип куясың. Менә әлхәмдүлилләh, ул да шул. Теге нәрсәдер сизәбез бит, безнең дә алай була. Бер галимне укыган идем, ул әйтә, шундый тойгылар менә шушы нидидер сизелә икән. Без инде дугалар укыйбыз бит менә. Шуңа күрә гел теге дугалар укып йөрергә кирәк. Йортка керәбез, дуга укыйбыз, утырдык, дуга кылабыз. Менә башлыйбыз, дуга кылабыз, тәмамлыйбыз, дуга кылабыз, хәерле булсын дип. Менә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бу сәләтләрдән китә алсагыз, бу бик әйбәт дигән нәтиҗәгә киләбез инде. Әлхәмдүлилләh, менә шундый мисал бар. Хәзрәт, йомгаклап төш юрау темасын әлеге сорауны сезгә яудырам. Менә җавап биргәндә әйтеп киттегез, төш юраганда гөнаһлы булуың да бар. Нәрсә юраганыңны белеп юрарга кирәк. Ничек төш юраганда гөнаһсыз калырга соң? Аның өчен теге дөньяда да җавап тотасы бар бит. Ничек гөнаһсыз иттереп төш юрарга? Монда ислам дине буенча безнең булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булгачтан, сахабалардан соң, табигыннардан соң булган анда дин галимнәре интернетта карарга була. Әмма ләкин аларның менә төш юрауларының юллары, алар әз генә үзгәртелгән һәм бик тегән ителеп безгә җиткерелмәгән. Безгә җиткерелмәгән, әз генә үзгәртелгән. Һәм шуңа күрә хәерлерәк, әлбәттә, әгәр дә без моның белән шөгыльләнә алмыйбыз икән, без каяндыр ишетеп кенә әйтәбез икән моны, моңардан сакланырга кирәк. Менә шушы төш юрауның нин каяндыр без ишетеп кенә әйтәбез икән. Минем ишеткәнем бар. Менә шулай төштә күрсәгез, шулай була ул дип ишеткәнем бар дип әйтә икән. Бу очракта юк, моңардан сакланырга кирәк. Булай итеп әйтеп кешегә без аны әйтмик, без аны җиткермик. Анарысы икенчедән әйтәсе килә,
шуны без ислам дине буенча Коръәннән һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның хадис шәрифләреннән юрыйбыз. Менә икенчесе бит логика дидек, логика буенча. Без шушылай итеп юрыйбыз аны. Моның турында бар китаплар да. Әйтик, мәсәлән, су төшкә керә икән, ишек алдын су баскан дип, су баскан мәсәлән. Мин булай мисал итеп кенә әйтәм, тәгә ничек була микән дип, су баскан. Без карыйбыз Коръәнгә, Коръәни Кәримдә әйтелә, Нух алейхиссаламның аят сүрәсендә әйтелә, анда бит су баса, ул сынау. Шуңа күрә монда бу төшне юрыйбыз, что су басу ул сынауга. Бу кеше шулай күрде икән, димәк аны көтә сынау. Менә сынау дип әйтәбез. Шуңа күрә инде моңарда без һәрбер эштә нидә сүзләребездә, гамәлләребездә сакланырга тиешбез. Чыннан да кеше моның белән җәннәтле булырга мөмкин, кеше моның белән җәһәннәмле булырга мөмкин. Без сакланырга тиешбез һәм иң беренчесе шул Коръәнгә, сөннәткә, галимнәребезнең сүзләренә без әйләнеп кайтырга тиешбез. Инде безгә төш юрауда үрнәк Юсуф алейхиссалам булып торадыр, хәзрәт. Әйе. Менә бит аның зинданда төш юрау тарихлары да бар. Ике кеше килә һәм берсе әйтә, минем башымнан ашауны кош чукыды. Мин шуны күрдем. Ул аңа ничек бар шулай әйтә, сине тиздән асачаклар. Һәм ул инде зинданга эләккән кешеләр, алар үз хөкемнәрен көтәләр, һәм ул кешене чынлап та асалар. Аллаһ Тәгалә Юсуф ничек әйтте, шулай булды дип җавап кайтара дип беләм. Һәм ул бит кешегә яшереп тормый теге, татлы юрамый, ничек бар шулай юрый. Бу очракта бәлки Юсуф алейхиссалам үрнәгендә аш иттереп юрауда яхшы кәсептер. Анда ул эләккән кешеләр дә бик яхшы кешеләр булмыйлар. Менә име хикмәте дә бар. Алар әле алдаганнар да. Һәм бездә әйтелә 3 зур ялган бар. Икенчесе әйтелә зур ялган шул диде Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, шул диде, кем күрмәгән төшне күрдем дип әйтә. Ул ялган икән менә. Мин шуны төштә күргән идем менә дип әйтә икән, ул ялган. Һәм монда Юсуф алейхиссалам әйтә аларга, алдасагыз да, алдамасагыз да, мин юраганча була инде ул дип әйтә. Монда инде шиләгенә капкачы иттереп юраган инде. Аңлавымча. И Аллаһтан була инде бу барысы да аның нитүе. Пәйгамбәр буларак, ул пәйгамбәр булгач, аның юравы шулай була. Субханаллах. Шуңа күрә төш белән менә шулай шаярырга ярамый. Анда детальләре бар аның. Күрдем дип ялганлау да ярамый. Рәхмәт, хәзрәт, әлеге җаваплар тамашачыларыбызга ярдәм иткәндер дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен, сорауларга җавап биргәнегез өчен, файдалары була торган хәләл һәм имин тапшырулар булсын иде. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сездән белән саубуллашабыз, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, имамнан сорык тапшыруының бүгенге чыгарылышын караганыгыз өчен улуг рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм әгәр дә әле сорауларыгыз калган булса, хәзерге минутларда аларны телевизор экраннарында күргән электрон почта адресына юллый аласыз. Һәм иншаллах хәзрәтләребез ул сорауларга бәйнә җавап кайтарачак. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.